бардыр бер авыл, кырлай диләр. Җырлаганда ки өчен тавыклары җырлай диләр. Гарчы анда тугмасам да, мин бераз торган идем. Җирне әсмәс тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылны hiç unutmam. Her ягы урман иде. Ул болан яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл җир җиләктә кура җиләк. Күз ачып йомганчы, һичшиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора, Гаскәр кеби, шыршы нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп күккә карап. Юкә каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр. Берлә бергә үсә аллы гөлле гөлләр, мөнҗәләр. Ак, кызыл, ак, сапсары зәңгәр яшелдән чәчәкләр. һәр тарафка тәмле исләр, чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчәкләрне төрле төсле күбәләкләр. Килеп, киткән булып, тагын да шунда чүгәләр. Бер вакыт чут-чут итеп сайрый Ходайның кышлары. Китә җаннарны кисеп, ярып садайы хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальный, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман, читләре дә күренмидер, диңгез кеби. Биниһая бихисаптыр, гаскәри Чингыз кеби. Кап итеп искә төшәдер намнары, дәүләтләре. Кар бабайларынан моның күрсәң, бөтен сәүләтләре. Ачыла алдыңда тарихтан театр пәрдәсе. Без ник булайсың? Без дә хакның бәндәсе. Җәй көнен яздым бераз, язмыйм әле кыш көзләрен. Су йөзле, кара башлы, кара күзле кызларым. Бу авылның мин җыен, мәйдан, сабаны, туйларын. Язмыймын куркып, еракларга китәр дип уйларым. Тукта, мин юлдин, адашканмын икән бит. Күр әле. Әллә ни истән дә чыккан. Сүз башым бит шүрәле. Аз гына сабрит иле икәрием. Хәзер язам. Уйласам авылымны, вакылымнан да мин хәзер язам. Билгеле бу кап-кара урманда һәр йырткыч та бар. Юк түгел, аю, бүре, төлке, җиһан, кыркыч та бар. Һәм дә бар монда уян, әрлән, тиен, йомран, кышый. Очрата аучы булып урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җен-пәриләр бар диләр. Төрле албасты, убырлар, шүрәлеләр бар диләр. Һич гаҗәп юк булса булыр, бик калын, бик күп бит ул. Күктә ни булмас дисең, очсыз-кырыйсыз күк бит ул.